Subhanallah amma yushrikun. Huwallahul khaliqul bari'ul musawwiru lahul asma'ul husna. ونشهد أن سيدنا ونبينا محمد عبد الله ورسوله المبعوث بالإسلام وهو شفيع المذنبين في يوم العظيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Bir kunni Peygamberimiz Muhammad sallallahu aleyhi ve sellem sahabeler bilen oturgan vaqtda aytadi: "Menga ko'rsatildi kishilar, menga ko'rsatildi ummatlar, har birisi o'zining payg'ambar bilan birga bo'lgan." Yani kıyamet günündeyim değil mi? Şunu ko'rsatildi menga di. Ham men ko'rdim, qay bir peygamberler 10 kishi bilan bo'lgan. Qay bir peygamberler 5 kishi bilan bo'lgan. Qay bir peygamberler 1 kishi bilan bo'lgan. Qay bir peygamberler o'zlarigina bosib turganlar. Ham men ko'rdim di, zo'r bir turkum kishilar turalar, zo'r turkum. Ham men so'radim, bu alla menim ümmetmi? Menga aytildi yo'q di. Bu Musa aleyhisselamning ümmeti. Sening ümmet ana tiginde ham menga ko'rsatdilar, bir yerda ufuqdan ufuqqa qadar zo'r ko'p kishilar turalar. Mana busi sening ümmet. Butunisi jannatga kiralar di. Ham ularning orasidan 70 ming kishi jannatga hisobsiz, sirovsiz, g'azabsiz kirib ketalar dedi. İnşallah. Ham Peygamberimiz sallallohu alayhi ve sellem uyina ketdi, bilasiz, kim Madinada bo'lgan kishilar bilalar, aymi? Peygamberimiz sallallohu alayhi ve sellem minbarimda, mana bir 15-20 metr аны uyi bo'lgan. Uyina kirib ketdi da sahabalar söylashib o'ylasha boshladilar. Kimdir ayta, bu 70 ming Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'ni ko'rib iman keltirganlaridir. Yani sahabalar 70 ming, alar şu 100 ming kirasi bo'lganlar. Bizdir ol di, birov ayta. İkincisi ayta, yo'q di. Bu biz sizning bilan jahiliyat vaqtida ko'pmi gunoh qildik, ko'pmi xato jiberdik. Mana bizdan so'ng kelgan nasl. Yani tuğup bir qaşanda şirk kılmagan, bir qaşanda günah kılmagan kişiler mana alardır ol. Üçüncüsü tam bir fikirni ayda, dördüncüsü tam bir fikirni ayta. Şulay türlü fikirler aytalar da ham küteler Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem çıqqanın. Şundan da eğer da uylasak belki bu şahitlerdir, değil mi? Şahitler, İslam için vafat bulganlar, İslam için tırışkan, belki bu galimler, İslam dinin alğa appargan kişiler, mi? Belki tağın kimdir? Mine siz her biriz uylanız, kim bu? Kim bu 70 ming kişi? Kimler bu? Kim bulurga mümkün? 70 ming kişi bizning ümmetten hesapsız cennetke kiratiran kişiler. Kim ol 70 ming? Yani sahabeler uylanıp gittiler de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem çığa Нәрсе сөйләшәсез, нәрсе уйланасыз? Сахабалар әйтәләр: "Я Расулаллах, без менә син әйткән шушы 70 мең кеше турында уйланабыз. Кемнәр микән бу? Кем 70 мең кеше безнең өммәттән, синең өммәттән хисапсыз, авырлыксыз, сораусыз җәннәткә кирип китә торган кешеләр кем ул?" дип әйткәч, Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям әйтә: "Иннахум ла ястаркуна, ва хум ла ятатайяруна, ва хум ла яктауна, ва хум аля роббихим ятаваккалун." Алар ди кишидән аларны үшкерүне сорамыйлар, мине үшкер әле дип сорамыйлар. Һәм алар ди кошларга карап үзенең тормышларын юрамыйлар. 2. Һәм алар үзләренә ут белән кыздырып шифа алмыйлар, һәм алар үзләренең Раббыларына тәвәккәл итәләр. Шундый җавап кайтарды. Һәм шушы вакытта Укаш ибн Михсан исемле сахаба радиллаһу анһу әйтә: "Я Расулаллах, дуа кыл әле, мин шулар арасыннан булыйм әле. Шушы 70 мең арасында мин булыйм әле." Һәм Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям әйтә: "Укаш, син аларның арасында" ди. Син аларның арасында. Икенчесе тагын кул күтәрә: "Я Расулаллах, мине дә, минем өчен дә дуа кыл" дип сорый. Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям әйтә: "Укаш, сине инде узып китте" ди.
Шуның белән хадис тамам. Менә шушы хадис җәмәгать кыска гына хадис бит индеме? Кыска гына вакыйга, бер очрашу индеме, бер 5 минут вакыт үтте. Ләкин моның эчендә нинди зур мәгънәләр бар җәмәгать. Нинди зур мәгънәләр бар. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям иң беренче индеме? Иң беренче аңа башка хадислардан да беләбез, аңа bütün нәрсә күрсәтелде. Bütün нәрсә. Аның гыйлеме bütün әйбер турында булган, һәм шуның арасында җәннәт, җәһәннәм турында да белем булган, һәм аңа күрсәтелде шушы кыямәт көнендәге өммәтләр күрде. Бер. Икенчедән, ул күрде кайбер пәйгамбәрләрнең җәмәгать, кайбер пәйгамбәрләрнең өммәте, бер кеше кайбер пәйгамбәрләр үзләре генә торганнар, әйме. Юк, аларның беркем дә аларның артыннан китмәгән. Бу безгә нәрсә турында әйтә җәмәгать? Безгә. Без монда утырабыз, Аллаһ мусульманнар, без нәрсә? Безгә бу нәрсә? Әгәр дә синең артыннан бары тик синең балаң гына, бер үзеңнең балаңны гына, әгәр дә син туры юлга дәшеп, ул аннан соң мусульман булса, син кайбер пәйгамбәрләрдән күбрәк эшләдең. Ягъни алар әлбәттә аларның дәрәҗәләре зурак була кыямәт көндә, әлбәттә, алар пәйгамбәр. Ләкин синең гамәлең, синең артыннан ияргән шушы үзеңнең балаң, үзеңнең хәләл җифетең, үзеңнең күршең, абыең, апаң, сеңлең, бергә эшли торган кардәшең, берәү генә синең артыннан барса, бер генә кеше, син кайбер пәйгамбәрләрдән күбрәк эш эшләгән буласың. Күз алдына китерегез, нинди зур дәрәҗә. Шуның өчен бер кашанда, мине тыңламыйлар инде, мин бит авыл җигете. Кая инде мин нәрсә аңлатыйм инде? Балаң, хатының. Була бит аңлатырга. Әгәр дә барса, шундый зур саваплар алабыз. 2 булды, баймы? 3. Нәрсә диде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям? Аның өммәте иң күп була, Булай карасаң, әгәр дә бүгенге көндә, менә шушы дөньяга 7 миллиард кеше, Булай гына якынча гына әйтәбез. Шуларның арасында мусульманнар күп микән, христианнар күп микән, яһудилар күп микән, буддистлар күп микән, һәм башка, Карасаң, аслында мусульманнар алай күп түгел. Ни өчен шулай өммәт, ягъни җәннәткә керә торган өммәт зуррак? Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейһи ва саллям. Ни өчен мусульманнар кыямәт көндә җәннәткә күбрәк керәләр? Беренчедән җәмәгать, инде әлбәттә безнең сезнең белән Аллаһка ышану башка диннәргә караганда чистарак. Безнең өчен бөтен галәмнәрне бар иткән, бөтен галәмнәр белән идарә итә торган Аллаһ бар, бер кемгә дә ошамаган, һәм без аңа бер ни дә тиңдәш кылмыйбыз. Битте безнең. Ул моңа ошаган, ул мондый рәсемгә ошаган, аның бусы бар, тигесе бар, әйтмибез, Ягъни безнең исламыбыз иң чиста. Бер Аллаһ битте. Башка бер нәрсәне дә кертмибез үзебезнең динебезгә. Шулай бит? Бу беренче сәбәп. Шулай ук бар җәмәгать ниләр? Башка төрле диннәр бар, Мәсәлән, бер дин бар, исемнәрен әйтмибез инде, үзегез дә аңларсыз. Без бөтен кешеләрдән өстен, бөтен кешеләр безгә кол. Без шушы дөньяда иң хәерле кешеләр дип әйтә торган милләт бар, Без нәрсә әйтәбез мусульманнар? Юк. Гарәптән өстен түгел, татардан өстен түгел, ак кеше, кара кешедән өстен түгел, бары тик тақвалык белән генә. Бары тик тақвалык белән генә өстенлек. Әле ул өстенлектә бу дөньяда түгел, кардәшем. Ул өстенлек ахирәттә була. Шулай бит? Бу дөньяда син 5 мәртәбә мусульман булсаң да, мусульман булмаган кешедән син өстен түгел. Әлбәттә, безнең аралашуда әлбәттә минем өчен мусульман кардәш якынрак, Ләкин бу беренче сорт кеше, бу икенче сорт кеше дип әйтү. Гунах, Без алай әйтмибез. Шуның өчен безнең динебез иң чиста, һәм без кешеләрдән тәкәбберләнмибез. Үзебезне өстен куймыйбыз. Шуның өчен кыямәт көнендә
İnşallah Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'nin va'dasi bo'yicha biz eng ko'p ümmet bulamız. İş buldu. 4 şu hadisten narsa dedi Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem 70 bin kişi hisapsız, gazapsız cennetke kirerler. 70 bin kişi. Bundan şulay yok bir neçe vывод yasayız. Birinciden bir kardeşimiz kelgan edi, ayta kişiler indi hisap bilen kirseler cehennemge kirerler, hisapsız bulsağına cennetke bula. Yok. Bir hadis var. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem etken, hisap bulsa indi kişinin hali ağır bula. Hem Ayşe anabız ana soradı, niçin indi ya Resulullah, halay bula mı ni? Hisap bula bit, ni? Sen bit şulay üretken idin, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem etti, Müslüman kişiler jingil hisap bilen itileşekler. Niçin ol jingil hisap bilen? Sen bunu işlegen idin, bunun için biz senden bu izgi işini alamız, bunu işlegen idin, kubrak savab beremiz, bulay. Hisap jingil buldu. Lakin kafir, Allah'ını inkar eden kişi her bir tiyin için cevap verecek. Her bir suluş için cevap verecek. Her bir mümkünçilik için cevap verecek. Yani imansız kişi. Ayında hisap, jingil hisap, kalgan 70 binden kalgan kişilerge barısına da kalganlarına jingil hisap bula. Hadis boyunca anlayımız. Hisapsız bari tek 70 bin bula. Endi 70 bin degen sözünü de anlatırga gerek. Munda galimlerimiz türlü fikirde kaldılar. Kimdir aytdı ol 70 bin? Mına nak 70 bin. Kimdir aytdı 70 bin ol demek kup. Aytабыз bitinde, men sen milyon mertebe ayttım. Neçe tapkır ayttım? 1, 2, 3, 4 milyon. Milyon bir tugul, ayma? Alay tugul bit, ayma? Milyon tapkır ayttım degen söz, kup mertebe ayttım. Yani 70 bin degen söz, şulay Müslüman ümmetinden bir kup ölüşü hisapsız kire dedi. Yani şunday мәгънә şu hadisten kelip çığa dedi. Dediler galimlerimiz. Bir fikir. Başka fikirler de var, alarga kavulmayız. Biz şuna to'xtayıq, ayma? Kup dip, ayma? Bizge de nasip bulsun. Nasip bulsun bizge şu 70 bin arasında kirge. Ondan soң aytdı, öz-özüne iş kirүүnü soramay turan kişiler, ayma? Bunda ne bizning kelip çıgayımı, neçe endi? Biz bit sırayız bir-birimizden, ayma? İş kireli, ayma? Kişiler meşitke kelirler, iş kireli. Hem Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, anı Cibril aleyhisselam farishta iş kirgen, bilemiz hadislerden. Ol özü iş kirgen, hatta ol Ayşe anamızны radıyallahu anha soradı, iş kireli deyip, iş kirgen. Yani yarı iken iş kirgen, hadiste etken iş kirүүnü soramay turan kişiler. Mında endi elbette nindi мәгънәдә şariatga qarşı kile turgan iş kirүү bilen. Ondan soң ikincisi нәрсә dedi? Kışlarga karab, yani kışlarga karab turmuşnu yoramazga. Ol ilk vaqtda Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem vaqtında şunday iş kirүү bulgan, gafuyetigiz. Şunday yorau bulgan. Çıgalar edi, yerde qarılar kış üşüp gitti, sul yakka üşüp gitti eken, aytalar bu naşar iş, işleymeymiz bunu, onu yakka üşüp gitti, o bu dürüst, bunu işleybiz eken. Bugünkü günde bu qara pisiyin değil mi? Qara pisi yolunu öttü, öterge yaramıyor. Mına şuşu qara pisi şekilli ırım şırımlarga ışanu, ol Müslüman kişide de kayber şakta bulurga mümkün, bulurga mümkün. Mına kirabizde işenleşemiz, o tigi işik aşa yaramıyor işenleşirge. Taun nesadır aytar, kiri qaytırga yaramıyor. Kilip şarga mümkün, biz ondan kutulurga tiyişbiz, niye? Şuşu 70 bin kişi arasında bulur için. Hem üçüncüsü tam da anlaşılmay turgan söz anda öz-özüne ut bilen kızdırıp şifa almay turan kişiler. Elbette biz olay etmeyimiz, Kim eteyim? Birimiz de etmey. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem vaqtında tabipçilik, meditsina şunday zayıf bulgan vaqtda indi kayber şakta bunu kullanalar. Mesela gangrena başlansa kızgan temir bilen şunu to'xtatalar. Bulurga mümkün. Yani şunday şifa. Bugünkü günde aytkanda
хирургия. Бүгінгі күнде әйткәндә дару ішу. Хәзер Пейгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям дару ішмәгән, хирург янына бармаган кешеләр 70 мең арасында дип әйтте. Килеп чыгаймы? Юк, монда төп мәгънә шушы сүзнең шифа бары тик Аллаһтан гына. Ягъни әгәр дә без даруны ашаган вакытта әйтәбез, шушы анда нитроглицерин миңа ярдәм итә дип әйтәбез икән, шушы даруга. Димәк, без инде дөрес уйламыйбыз, әйме? Аңлы фикер бар бездә, шулай бит? Шулай бит? Аспирин, ни тегесе без шулай уйлыйбыз. Ничек дөрес? Дөрес ничек була? Шушы даруны эчкән вакытта, шушы хирург безгә нәрсәләрдер төзәткән вакытта һәм башка төрле давалану алган вакытта без әйтәбез, шифа бары тик Аллаһтан гына. Шушы шифаны мин бу сәбәбенә керәм, шифаны Аллаһ бирә. Һәм моңа дәлил соңгы сүз. Бу 4 сүзеннән берсенең соңгысы нәрсә әйтте? Һәм алар үзләренең Раббыларына тәвәккәл итәләр. Ислам буенча тәвәккәл итү, аның мәгънәсе Аллаһка тапшыру. Ягъни без нәрсәнедер эшләдек, компьютерда программаны яздык, көрәк белән бакчаны казыдык, үйне төзи башладык, фундамент салдык һәм башка. Без аның эшен эшләдек, ләкин нәтиҗәсен Аллаһтан көтәбез, бу тәвәккәл була. Андый чиракта без әйтәбез, мин моңа көч куйдым, ләкин нәтиҗәсен Аллаһ Тәгалә генә бирә. Менә шушындый фикер белән яшәгән кеше теге 70 кеше арасында була. Ягъни шуштан бер тапкыр кабатлыйбыз. Эшкергән вакытта бары тик шариғат эшкерүләре белән эшкерелә торган, башка бер нәрсәне дә эшкерү мәгънәсендә алмый. Икенчедән, тормышны ырым-шырымнарга таянып юрамый. Өченчесе, шифа дава алган вакытта шифа Аллаһтан гына дип әйтә, һәм дүртенчесе, бүтән нәтиҗәләрен Аллаһтан дип белә торган кеше. Менә шуларны Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям әйтте сахабаларына. Ягъни сахабалар да түгел, исламда үсеп килгән кеше дә түгел, галимнәр дә түгел, шаһидләр дә түгел. Менә шушы 4 сифатка ия булган кешеләр хисапсыз, җавапсыз җәннәткә кирип китә торган төркем. Иншалла. Тегеләр дә әлбәттә, галимнәр арасында да андыйлар бар, әлбәттә, шаһидләр арасында да андыйлар бар, әлбәттә, име? Хисапсыз кирә торган, ләкин бу хадистәге Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям аңлаткан кешеләр менә булар. Ягъни бөтенләй Аллаһ Тәгаләдән нәтиҗәсен көтә торган кешеләр. Хәзер соңгы мәсьәлә, бу инде паскриптум гына. Гукаша кем булган ул? Менә бу сахаба Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям белән бергә түгел, бер вакытта хиҗрат кылган мухаҗир һәм Бадр сугышында сугышкан вакытта аның кылычы ватыла да, искә төшерегез кем булды дәресләрдә, кылычы ватыла, Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям янына килә дә әйтә, минем кылыч ватылды, Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям аңа бер таяк бирә. Мә, шуның белән сугыш. Таяк тегендә кылыч белән әйме киләләр. Менә таяк белән сугыш бар. Һәм Гукаша шул Пәйгамбәр бирде бит инде әйме таякны, шушы таякны ала да җигереп китә сугышырга, караса, бу таяк кылычка әйләнгән. Һәм шушы кылыч аның белән аннан соң нигә вафат булганча кадәр аның белән булган, ягъни шушындый мугъҗизага ия булган. Ягъни шул кадәр Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллямга ышанган, әйме? Шул кадәр аңа ышаныч булган, хәтта биргән таякны да әйме бәрәкәтен күрде. Менә шушы Укаша исемле сахаба булган, шуның өчен инде әлбәттә Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям әйтте, син аларның арасыннан. Һәм безгә дә шулай ук бу хадистан бер нәтиҗә зур. Ярыймы безгә шушы 70 мең кеше арасында булырга теләргә? Әлбәттә ярый. Сахабалар сорадылар, Укаша да сорады, тагын башка да сахабалар сорадылар. Без дә ул ниятта, фикердә булырга мөмкин без. Шуның өчен менә бу инде 4 сыйфатны үзебездә
үзләштерсәк, тормышка ашырсак, иншалла, без андыйлар арасында булырга мөмкинбез. Раббыбыз Аллаһ барыбызга да насыйп әйләсен хисапсыз җәннәткә керергә. هذا والله التوفيق الحمد لله بصواب ربنا زدنا علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا يا عباد الله ادعوا إلى الله وإنه سميع الدعاء